Бу көнне Ижауның Татар базары бистәсендә гармон, баян, аккордеон тавышлары иртәдән үк яңгырады. Уйна гармон фестиваль конкурсында катнашучылар урамнарны җырлап кына түгел, хәтта биеп уздылар. Фестиваль конкурста Сарапул, Ижау шәһәрләреннән, Кияз, Болезино районнарыннан, Татарстан, Башкортстан республикаларыннан килгән 7 ансамбль, 28 аерым башкаручы катнашты. Краснокама районыннан килгән туганнар ансамблендә барысы да үзешчәннәр. Максатлары үзара танышып, тәҗрибә туплау. Барыбыз да үзебезчә генә өйрәнгән, авыл балалары кара мунчада уйнап, башкыш төбендә уйнап, клубта уйнап үскән егетләр. Без танышырга тырышабыз инде башка гармунчылар, башка өлкәләр белән бергә ничек алда ярышка килергә, ничек әзерләргә барысында уйлап исәпләп торабыз инде. Шара башланганчы ук һәркем файда оештырылган күргәзмәләр тирәсендә кайнашты. Сарапул татарларының милли мәдәни автономиясе җитәкчесе, конкурста катнашучы Зөлфәт Арысланов үзенең гармуннардан торган шәхси коллекциясен тәкъдим итте. Менә бу гармуннарны башта уйнай җыйдым менә буларны. Күпчелегендә буларның мастерлар ясаган, үз куллары белән ясалган гармуннар. Миңа алар бигрәк тә кадерле. Менә бу Самарадан мастер Гали Гареев гармунны менә монысы. Тоже ул бу гармуннарны бершәр ел ясай дип ишеткән булды инде. Аларның әзерлек бара, ясыйлар шулай. Миңа алар бик кадерле. Һәм ниһаять сәхнәдә конкурс башланып китте. Һәркем үзенең осталыгын, сәләтен күрсәтергә тырышты. Катнашучыларның иң кечкенәсенә 8 яшь. Василина Абалтусова аккордеонда уйнарга 2 ел элек өйрәнгән. Күп санлы бәйгеләр лауреаты, музыка мәктәбендә белем ала. Кызчык сәхнәдә үзен иркен тотуы белән күпләрне таң калдырды. Просто я уже привыкла, я много зачетов уже сдала за первый класс по аккордеону. Много везде выступала в Казани, в Москве, Зеленодольске, Сарапуле. Я уже была, выступала. Мне нравится выступать, когда ты играешь для всех, им нравится, и они тебя хлопают. Никита Медведев катнаш гаиләдә тәрбияләнсә дә, халкыбыз моңына, сәнгатенә булган мәхәббәтен тагын бер кат күрсәтте. Вспоминая прошлый год и вот этот, в прошлом году я играл очень плохо, и играл на баяне, вот нажимал очень медленно, играл еле как, и вот пальцы даже не двигались, а вот сегодня пришел, и вот сама душа у меня играет, и пальцы очень хорошо двигаются. На гармошке я самоучка, вот буквально год назад я взял, летом, и вот летом, осень, зима, весна я все занимался, упорно занимался, и вот достиг таких целей. Быел катнашучылар арасында яшьләрнең артуы, аларның уйнау дәрәҗәләре үсүе сөендерә ди оештыручылар. Теләкләре эшне шул юнәлештә алып бару. Киләсе елларда безнең максатыбыз менә музыка сәнгать мәктәпләре белән, укытучылары белән эшләп, аларга ел башында ук бурычлар кую. Чөнки гармунда уйнау ул бер генә көндә өйрәнә торган эш түгел. Аңа дәвамлы рәвештә өйрәнергә кирәк. Һәм алар менә шушы конкурста катнашырдай репертуарны сайлап, ел башыннан ук шөгыльләнергә тиешләр. Сәхнәдә Удмуртия районнарыннан килгән үзешчәннәр дә оста чыгыш ясадылар. Сәүбән Тютин кулына гармунны ничә яшендә алганын инде хәтерләми дә. Гомер буе уйнадым ди ул. Кичтик чактан әнием, әтием җырлап өйрәтте. Беркем дә өйрәтмәде, әнием, әтием җырлап кына. Тырдылар, мен тарткаладым, алай өйрәндем. Без уйнама өйрәндек, профессиональный гармонистларны күрергә килдек. Үрнәк һәм тәҗрибә алырга мөмкинлек булды. Шарага Казан шәһәреннән махсус кунаклар, татар гармуннары халык фольклор ансамбле килгән иде. Максат нәрсә? Татар халык музыкасы, татар халык уен кораллары югалмасын иде, үсеш алсын иде. Һәм менә без минем кулга булган гармун Тальян гармун. Ул Тальян гармун татар халкының иң яраткан инструментларының берсе. Шул исәптән дә тотып без күмәкләшеп
Бүген бу конкурска килүебез барлык теләгебез шуннан гына тора. Максатлар үтәлер, фестивальнең дәрәҗәсе дә елдан-ел артыр. Конкурс Удмуртияның талантларга бай булуын тагын бер кат раслады. Оештыручылар ярдәм иткәннәре өчен Татарстан Республикасының Мәдәният министрлыгына, Бөтен дөнья татар конгрессына үз рәхмәтләрен җиткерделәр. Ижаудан Нәзир Нигъманов, Эльвира Вахитова, Татарлар.